Тау атты, таш кисті кіші, арымады. Темір бүкті, янды пішті, арымады. Сүрді, шешті, ұрды, жайды, арымады. Созлықларына кептірді ол, арымады. Шүллерге су кетірді ол, арымады. Иртә тұрды, гіл соң ятты, арымады. Бір вақыт кенет аның бітті іші, менә шунда бик нык ару сизде кеше. Кешенең бәхетсезлегенең бер сире аның буш вакытлары күп булып, бәхетлеменме, түгелменме дип уйланырга форсат туды ди Бернард Шоу. Юк барны уйларга вакыты калмаган кеше бәхетлерәк. Эш белән шөгыльнең кайгы сагышка да вакыты юк. Эш кайгыларны оныттырырга, йөрәк яраларын төзәтергә дәва. Буш күңелгә буш кайгылар, кысыр хәсрәтләр тугыша. Бушка пышынудан, юкка борчылудан хәсрәтләр тугыша. Бөркетнең очар ирке күктә, аргамакның җилдерер ирке яланда. Шуртанның йөзәр ирке суда, кешенең яшәр ирке хезмәттә. Аягы бәйле бөркет түгел. Аягы тышаулы аргамак түгел. Канаты киселгән шуртан түгел, эшсез кеше түгел. Тормыш тулылыгын тояр өчен тулы тормыш белән яшәргә кирәк диләр. Нәрсә соң ул тулы тормыш? Эш белән яуланган бәхетме, әллә барысына канагать булумы? Шундый кадерле, илһамлы эш нәтиҗәле көннәрең булгалый, гүя шул көннәр өчен генә бөтен гомереңне яшәгәнсең һәм фақат шуны көтеп алгансың кебек. Андый көннәр гомер юлыңның мәгънәле бер нәтиҗәсе булып та каладыр. Эш һәм дарман турында мәкаләләр. Авыр йөкне арба күтәрә, авыр эшне ир күтәрә. Ир беләге тау җиңә. Хезмәте каты, җимеше татлы. Читтән карап торуга һәрбер эш ансат. Җиңел эшне кемдә җиңә, хикмәт авырны җиңеп чыгуда. Алга сикермә, ягылып төшәрсең. Буйың җитмәс дигә үрелмә, кулыңнан килмәсә алынма. Кымнан аркан ишеп булмый. Кулыңнан килмәгән эшкә тотынма. Мәшәкатебез бушка китмәде, карчык ай үз урынында. Хуҗа Насретдин мәзәкчеләреннән. Бер төнне Хуҗа Насретдин кыйга караса, анда төшкән ай шәүләсен күргән. Бик тиз генә өенә йөгереп кергән дә, тиз бул, харап булдык карчык, ай безнең кыйга тәгәрәп төшкән дип, бау белән ыргак алып, карчыгын йортка алып чыккан. Карчыгы да үзе сыман бер катлы булган күрәсең. Тиз генә кыйга бау салып тарта башлаганнар. Ыргаклары бура тактасына эләккән. Күпме тартсалар да чыгара алмаганнар. Менә бер заман бау өзелеп киткән, икесе дә шалкан йыгылганнар. Хуҗа яткан җиреннән күккә карап җибәрсә, ни күзе белән күрсен, ай анда. Шуннан Хуҗа карчыгына: "Мәшәкатебез бушка китмәде, карчык ай үз урынында" дигән имеш. Юк эшкә көчәнеп вакыт уздыруга мисал урынына әйтелә. Тәрәзәдән кергән ай яктысына ябышып, күккә менеп булмый. Хәлеңнән килмәгәнгә көчәнмә. Үрмә көч тузагы белән киек тотып булмый. Һич вакыт алма, көчең җитмәслек эш, хәл җитәрлек булдырырдайга тырыш. Булганны кемдә эшли, булмаганны булдыра торган заман. Булдыклы булмаганны булдырыр. Булыр дигән булдырган. Дөньяда мөмкин булмаган эш юк. Ишәк тиресенә
түрендә арслан эшен эшлә. Кеше ни эзләсә, шуны табар. Мөмкинне һәркем эшли, мөмкин түгелне үткен эшли. Мөмкиннең төбе киң, бу дөньяда һәрбер эш мөмкин. Омтылган зурга омтылыр, омтылмаган омтылыр. Zamanışa yeşerge, dostlarışa birleşik, tuğan illeşkenige. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri. İhlası tanı tırışı kaş, alıdığını işleri, var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri. Tamırlar avılıdan biz çıkan, şol jirden algan güç jirlerde şınıkan. İhlası tanıtır şıkaş alıdığını işleri, var yakıtan seledili biz ağır yeşleri. İhlası tanıtır şıkaş alıdığını işleri, var yakıtan seledili biz ağır yeşleri. Küş kuzgata, taularını kubarıp, kalısını turmuşta, bizden soň nur bulup. İhlası tanıtır şıkaş, alıdığını işleri, var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri. İhlası tanıtır şıkaş, alıdığını işleri, var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri. İhlası tanıtır şıkaş, alıdığını işleri, var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri. Var yakıtan seledili, biz ağır yeşleri, biz ağır yeşleri. Кешенең нәфесе үзе яшәгән галәм киңлекләреннән дә шиксезрәк. Аның гомере бәлкем шул сәбәпле Ходай тарафыннан шикләнгәндер дә. Байлык кешенең холкын, фигылен бик тиз үзгәртүче һәм алмаштыручы куркыныч нәрсә дә ул. Җирәнче шәшен, син акыл иясе дә. Кешегә җитеш тормыш кына нигә җитми икән ул? Шуны аңлатып бирсәңче дип сораган бер кырдашы. Кеше җитеш тормышка җитешә, баю теләге генә туймый. Байып алгач, нигә канәгатьләнмисең? Байгач, нәфесе дан шөһрәткә кызыга. Дан шөһрәт тапкач та түгәрәкләнми түгелме? Шулай шул. Инде улы түрә буласы килә. Түрә булгач, чабатасын түргә элә. Кулыннан килсә тагын әллә кем булыр иде. Нәфесенең шиге, шашуының төбе юк. Төпкә җир астына китер вакытын уйламый микән ни? Уйлый. Тик уйының төбенә җитә алмый. Ахирәтен кайгыртырга тотына, ләкин соңга кала.
Бай түрә булып яманат калдырганчы, яхшы ат калдырса, исеме дә онытылмас иде адамның. Нәфесе боза шул. Мал дан артыннан куганчы, адамча яшәп кеше булып калганың 1000 артык икән. Хак сүзгә җавап юк. Кирәге ярый, артыгы зарар. Теләк яхшы, нәфесе яман. Хакимлек куатлы, шамасызы хәлакәтле. Сукырның теләгәне 2 күз. 2 күзленең теләгәне матур йөз. Күзнең нәфселеге күз зинасы, зина гынах, бозыклык башы. Ашның теләге 1 сынык икмәк. Тукның теләге мул тормыш. Мул тормышлыныкы тагын мулрак, мулраклардан ашканы нәфесе шашканы. Тигенгә тиен тип тиңе. Тиенгә 2 тиен файдасы. Тиенгә 3 тиен аръягы. 1 алды ярады. 2 алды күрмәделәр. 3 алды угырлыкка күчте. 4 алды нәфескә әйләнде. 5 алды шашты. 6 алды хәлакәт алды. Түрәнең акыллысы ил хәстәрен күрә. Түрәнең аламасы шабатасын түргә элә. Түрәнең яманы башка бәла китерә. Уңганлык һәм юнсезлек турында мәкалләр. Ат дигәндә ялт итеп тор. Ат яхшысы арканда, ир яхшысы тарханда. Уңган булсаң дус итәрләр, кай илләргә барсаң да. Ягъни борынгы феодализм заманларыннан калган мәкаль. Тархан дәрәҗәсендә булу гына яхшылыкка ирешү түгел. Эштә уңган кеше бер кайчанда әрәм булмый, үзенә яхшы дуслар таба дигән сүз. Булырдайның кулыннан билгеле. Май шүлмәге тышыннан, булыр кеше эшеннән. Матурлык туйда кирәк, уңганлык көндә кирәк. Уңган кеше баскан җирендә ут чыгара. Уңган кеше кулына туфрак учласа, алтын итәр. Уңган кеше кылны 40-ка ярар. Уңган кулда бәрәкәт. Уңган кулда ут уйный. Уңганның барсы да булган. Уңган уңыш табар. Жаны барның юне бар. Жигәрленең кула уртак. Ата алмаган атыннан күрер, кайтып килеп хатыныннан күрер. Ат биреп башлаттым, тай биреп туктаттым. Ягъни бу 2 мәкаль бигрәк тә җыр бию кебек һөнәр күрсәтергә, башта бик ялындырып та, соңыннан бер башлагач осталыгы шәптән булмаса да, туктамаучылардан көлеп әйтелә. Буласы ир 6 яшендә башмын дир, булмас ир 60 яшендә яшмен дир. Булдыксыз балтадан күрер. Булыр адам 10 яшендә баш булыр, булмас адам 40-ка җитсә дә яшь булыр. Ягъни эш чыгачак кеше бала чагыннан ук үзендә сәләт, ихтияр билгесе, талант чаткысы күрсәтә дигәне. Бу мәкальнең тупасрак төрдәшен Фәйзханов һәм Яхин җыентыкларында күрергә була. Кайбер төрдәшләре буласының дип башлана. Булырдайның кулыннан билгеле, булмастайның уйыннан билгеле. Ягъни уйыннан димәктән булдыксыз кеше эшне уйлаганда ук чын барлыкка бәйләп карый алмый. Әллә ниләр кырыр кебек реаль булмаган нәрсәләр уйлавыннан ук аннан эш чыкмаслыгын белеп була. Сәләтсез сәнәк сындырыр, көчсез көрәк сындырыр. Ягъни
Сәләтсез кеше көче булса да қоллана белмәгәнлектән сәнәкне сындыра. Көчсез кеше көчәнеп артык көч салуы аркасында юнсезлегеннән корал бузарга хәленнән килә дигәнгә мисал. Тармашына бик яш аркылы сөрәм. Таяп тора алмай башкалар сүзе, тиядә алмас хут шайтан күзе. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Кыйбласызлар бар, җиткәннәр йөзгә, хисләрдә калмый кайча күпкәндә. Шалана күзләр искән җилләрдән, барчулар алмый бәгер җилләнгән. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Айныр яшьләрдән кайтмый киткәннәр, киткәчти кирәк кадре беткәннәр. Кирәкми байлык бирмәсә тыныгы, борчыган бүген онтылды. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Шитарбага менсәм дә үземнең җырны сузам, ник кадалмый дөньясы бозам да сызам. Менә хәзер җырның иң авыр җире була. Әмма бергәләп җырлыйбыз, Безнең Ару Тукым ышчы Хөсәен баба хакында сәер генә риваят калган. Аруда бик абруйлы аксакал булган ди үзе. Бала чагасы, туган тумачасы, мал туары ишәйгән, эше хәстәре күбәйгән. Олыгаеп, бер чак тормыш ыгызыгысыннан бетмәс хәстәрдән, төрле кешедән туя башлаган. Аруыннан читтәрәк яшәргә ниятләгән. Аулак җирдә өй салган, шунда әбие белән генә күчкән, кырт асраган, тыныч яши башлаган. Буш вакытларында китаплар укыган, намаз өстендә утырган. Бер шагыле бал кырты ди үзенең. Бер чак аруларыннан шапкын килеп төшкән. Ак сакалны җыенга киңәшкә чакыра килгән. Ил йорт мохтаҗын тоеп, сүзен тотып, үз сүзен онытып китә бу җыенга. Барышлы юлда бал кыртлары аерганын күрә. Кырт сору, ана кыртны тоту эшенә керешеп китә. Шулай дөньясын, җыенны оныта. Эше беткәч уйга кала. Аягы тартмый, кире аулак таныш төбәгенә борыла. Шул төн төш күрә. Хызыр Ильяс әйтәймеш. Ак сакал, нәфесең кытыртып, сүзеңне боза язган идең, шуны эшең җиңде. Акылыңа, табигатеңдәге табигыйлык ярдәмгә килде ди. Эштән ям тапкан, аштан тәм тапкан. Теләк, терәк, өмет канат куя кешегә.
Ой ниятләрен күп булса, иң мөһимнәрен сайлап, нәүбәтләп актара барганың хәерле. Максатларың зур булса, бәләкәйрәген җайлап, зурракларына күчкәнең яхшы. Яхшы уйлап, тиз эшләгән яхшы. Кабаланмый ашык. Уйланмаган уйланганчы, уңган эшен бетергәнди, моны да онытма. Искәндәр Зөлкарнәй патшага, Александр Македонскийга бер заман берәүнең сәер генә һөнәрен күрсәтергә булганнар. Ул һөнәрче тары ярмасын төйеп, әнә күзеннән үткәрә ала икән. Мондый сирәк очраган һөнәр өчен патшадан һөнәрчене бүләкләүне үтенәләр. Патша аңа 2-3 бөртек тары ярмасы бирергә буйырган имеш. Һөнәренә күрә әҗере. Бездә дә кайбер тәнкыйтьче тары бөртегедәй генә детальләр белән мавыгып, нечкә һөнәр күрсәтмәкче була. Ләкин 1-2 бөртек тарыдан һич тә бутка пешми. Һөнәр күрсәтер өчен дә алган затың саллы, мәгънәсе тирән һәм киң булуы шарттыр ул. 3 ташчы китеп бара икән. Алардан сораганнар: "Нишлисез сез?" Беренче ташчы әйткән: "Күрмисеңмени, таш ташыйм бит" дигән. Икенчесе дә күп уйлап тормаган: "Гаиләмне туйдырам" дигән. Өченчесе карашларының еракта күренеп торган таш манараларга төбәп, уйчан гына җавап биргән: "Шәһәр төзим." 3 кеше, 3 эшче. Әмма төрле характер, төрле максат, төрле язмыш. Өченчесе буласым килде. Һөнәр һәм осталык турында мәкаләләр. Акыл күпкә җиткезер, һөнәр күккә җиткезер. Ата һөнәре балага мирас. Ягъни ата үз һөнәренә баласын тартырга, бала да ата һөнәрен үз малы итәргә омтылырга тиеш дигән сүз. Ата һөнәрен ташлама. Белгән һөнәр эш тишми. Гәрсез үләр, һөнәрле үлмәс. Ягъни гәрсез монда һөнәрсезлектән, эшсезлектән уятын саткан кеше мәгънәсендә. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Һөнәр алды кызыл тел. Кызыл тел биредә кызыктырып сөйли белү, ораторлык сәнгате, шишәнлек дигән мәгънәдә. Чөнки тел үзе дә корал, аралашу, көрәшү, аңлашу коралы. Бу коралга ия булу осталыгы иң алдынгы һөнәр саналган. Бу бер. Икенчедән, шул ук тел кешене һөнәргә өйрәтү, эшкә кызыктыру ягыннан да һөнәр алды була. Һөнәр ашарга сорамый, үзе ашата. Һөнәр гарипне дә туйдыра. Һөнәре бар, мал таба. Һөнәр ирнең канаты. Һөнәр кулдагы алтын беләзек. Һөнәрле кул үлмәс. Ягъни элекке сугышларда әсир төшүчеләрнең һөнәрле булганнары үтерелмичә кол итеп калдырылып, тереклеккә юл ачканнар. Һөнәрсезләрнең үтерелүе еш хәл булган. Һөнәрле кулда бәрәкәт бар. Һөнәрне кулда гәүһәр бар. Һөнәрленең кулы алтын, акыллының акылы алтын. Һөнәрле үлмәс, ачлык күрмәс. Һөнәрне күтәреп йөрисе юк. Һөнәрсезгә дөнья тар. Һөнәрсезне дус тотма. Һөнәрсез сау кешедән һөнәрле гарип артык. Арслан тешеннән, останың кулы эшеннән. Галим барда телең тый, оста барда кулың тый. Каш ясыйм дип күз чыгармыйлар. Ягъни формасы килсен дип артык остарып, төп эшне бозып куйганда әйтелә.
Түрдәше каш төзәтәм дип күз чыгарма, яки каш төзәтәм дип күз чыгарган. Остадан шәкерт узар. Ягъни, остага кергән өйрәнчек эшкә өйрәнеп, остадан уздырырга тиеш. Шуның белән белем, һөнәр алга китә. Оста дөнья тоткасы. Оста кулына кергән эш 9га бөгелер. Оста эшеннән билгеле. Уңганның кулы гадәт, останың кулы сәләт. Уңган шул булыр, эшне кулдан кичерер, оста шул булыр, эшне кылдан кичерер. Эшне остасыннан белмәгән яхшы белмәс. Эш остадан курка. Һәр эшнең остасы бар, һәр останың остасы бар. Кайчак кем беләндер сөйләшәсе, уй-фикер уртаклашасы килә. Киңәш итү теләге уяна. Моннан
Ақылың алтын икән дип уйламагыз тагын. Алтынның да төрлесе бар. Гадәттә саф алтын табигатьтә үк сирәк очрый. Алтынны казып, ком таш арасыннан бөртекләп җыялар. Зөбәрҗәтне табар өчен диңгез төбенә тирәнрәк чумалар. Капкан сайын һәр чак калҗа эләгеп тә бармый. Үзең тапкан кадерле, шәйнәп йоткан тәмле диләр югыйсә. Борын заманда бер дәрвиш яшәгән икән. Шул бер мәл елга буйлап китеп барса, ярда хәзинәгә юлыккан имеш. Әз генә казып караса, ком таш аралаш алтын да көмеш ди. 3-4 эре бөртеген сайлаштырып алган бу бик куанган, әмма ары казырга иренгән. Нигә әле миңа казынып, чыкынып, сайлап шүпләп булашырга? Азактан изаланып ташырга бу тапкан алтын көмешне дип уйлаган дәрвиш. Кеше генә яллыйм, чыкып, шүпләп, саф көй китереп бирсен хәзинәне. Уйлаган, эшләгән. Яллаган бу 3 адамны очсыз гына хакка. Ә булар хуҗа тиешле кешегә хәзинә юлагыннан кым ташлы вак төяген генә илтеп, үзләренә саф алтын көмешнең иң иреләрен сайлап алып калып, бушатканнар да куйганнар. Дәрвиш ахырда белеп кала да бит. Соң була. Күрәсең, алтын көмешнең дә үзең казып алганы, тир түгеп тапканы кадерлерәк. Һәр ялтыраган да алтын көмеш түгел. Бер балыкчы хәленә калмас өчен монда да илтифат кирәк. Балыкчы бер чак авын сөйрәп чыгара. Төптә ялтыр нәрсә күреп кала бит. Зөбәрҗәтле кабырчык икән дип, балыклы авын ташлый да суга чума бит. Ярга чыгып, кабырчыкны ачып караса, эче буп-буш. Шулай кулда буш, балык та юк. Икенче көнне арырак авын салса, әз генә балык эләгә. Күзе тагын төпкә төбәлә. Төбәлсә, тагы кабырчык. Бер алдынгач, бу юлы аңа исе дә китми. Бер сосым балыклы булып кала. Аның артыннан икенче балыкчы төшсә, теге кабырчыкны күрә дә шумып алып та чыга. Ачып караса, эче тулы зөбәрҗәт. Тәүге күргән балыкчының хәзер эче яна да бит. Ләкин соң зөбәрҗәт илтифатлыга эләгә. Элегрәк без бәләкәй чакларда авыл өйләренең купшалары стеналарына киндер тостымаллар, келәмнәр илгән. Түр ягы киез чаршау белән бүленгән. Сәкеләре суккан паласлы, төптә сандык өсләре, юрган, түшәк, мендәр белән юле булар иде. Үзләренең төрле төсләре, бизәкләре күзнең явын алып тора. Барысы да кул эше, килен эше. Шуларга өй эше яменә карап, килен кешенең уңганлыгы, ыспайлыгы, кул һөнәренә осталыгы күренгән. Тасыллы килен тастарыннан ук билгеле. Без үсмер егет чакта кызлар кулъяулыгы, пиршәткә бүләк итә торган иде. Алар шул чаклы матур бизәкле булыр иде, пиршәткә җылысыннан кул эри, кулъяулык бизәгеннән күңел эри диярсең. Эремәслекмени? Шуларның һәр күзәнәгенә, нәгышенә яратканнарның кул җылысы, күз нуры ингән бит. Кадерленең кадерлесе ул шуңа. Әле нәгыш бизәкләрнең барчасы диярлек табигатьнең үзеннән, агач, үлән сабагы, тормагы, үрмә, яфрак, чәчкә сыннары һәм төсләре. Каләмнең бер бәһасе парчалар тыгызлыгында икән. Икенчесе нәгыш бизәкләр төрлелегендә. Бер уч төбенә күпме күзәнәк, күпме бизәк туры килә. Каләмне парчалап тукыйлар. Тунны затлы тиридән тегәләр. Киемне постаудан кисәләр, юрганны кырамадан сыралар. Бизәкле паласны бизәкләп сугалар. Асыл ташларны берәмтекләп җыялар. Кем нәрсә ярата? Берәү алма, берәү хөрмә, кайберләре шикләвек.
Алма белән хөрмәнең кабыгын арчу җитә, чикләүкне ярасы бар. Һәр кемнең үз зәвагы. Берәү маҗаралы романны мавыгы укый, берәү шигырьне, кемдер парчаны. Парча кечкенә булса да, гадәттә саллыгына. Саллылыгын тоясы, чикләүкләй тышын ярып, төшен табасы бар. Эшне вакытында тоту я булмаса тишектерү турында мәкалләр. Игелекле эшнең иртә киче юк. Иртә уңмаган төш уңмас, төш уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас. Кич башласаң кичегә, кичә йөргән иртән сөенер. Акыллы ир шул булар, кулындагын алдырмас, кеше сайын тукталып, юк сүз тыңлап каңгырмас, барыннан да бире шул бүгенге эшен таңга калдырмас. Бер көн артка калсаң, 5 көнгә артка калырсың. Бүгенге эшеңне иртәгә калдырма. Иренмәгән иртәгәге эшен бүген бетергән. Иртәгә калган эш киртәдән качкан мал. Иртәгәнең үз эше бар. Калган эшкә кар яуган. Көткәнгә көн үтми, эшләгәнгә сәгать җитми. Сәгатендә тотмасаң, көнендә тотылмассың. Форсат бер генә килә. Форсатны кулдан ычкындырма. Эш аю түгел, урманга качмас. Ягъни эшкә ашыкмаучылар мәкале. Эшең калса иртәгә чуан чыгар җилкәңә. Һәр бер эшнең вакыты бар. Пешен вакыты җиткәндә тагын чалыга инде. Чалгылар монда. Ну, давай, тек. Biz bit pişen ustaları, öğlenlerini şobabız. Normalde, haydi. Şin sızganıp, yanıp pişip, işten lezzet tobabız. İşten lezzet tobabız. Öğlenlerini şobabız. Oğullarıga tutaşa, en bexetli şoğubuz. Olada yaşasak da, olada yaşasak da, tutukmasın şolğabız, tutukmasın şolğabız. Bu kızı şolğu bilen şolğuları olarak kanışır. Zatu kamayın giripini alıp borarız. Çağın artarak gitsinin, çağın artarak. Algarak kuşunda var. Sanki çevul. Mına. Başışında mutlu koyar, oynarlama jeylerin. Yana küşler üstü denege, jile kuşkan şeylerin. Jile kuşkan şeylerin, oynarlama jeylerin. Oğullarıga tutaşa, en bexetli çağımız. Olada yaşasak da, olada yaşasak da, tutukmasın çolğabız, tutukmasın çolğabız. Oğullarıga tutaşa, en bexetli çağımız. Olada yaşasak da, olada yaşasak da, tutukmasın çolğabız, tutukmasın çolğabız. Bilge düştü öyle bu, bilge. Hey oğlum, senin yaşta dil var mı ne yani bu? Bana bu gülcesine kıskerek kütev, zaman kütev. Mına, davay. Biz bit pişen ustaları, şobarga ayırmayız. Evet, olga. Urgan yok, bunlarından ömürge sürülmeybiz, ömürge sürülmeybiz.
игенибез. Авылларда болында, күбәләкләр янында, bir yıldan soң пешенгә, Кайтык дуслар тагында, Авылларга туташам, иң бәхетле чагыбыз. Калада яшәсәк тә, тутыкмасын чалгыбыз. Ну, шәп булды бу. Табигатым, хылык-гадәтем, тәртип, низамым белән мин булай әйбәт буласы кеше. Яхшы әдәп әхлакның әйбәт булуның бары кагыйдәләрен беләм һәм аларга инанам кебекмен. Яхшы әдәп әхлакны бик нык хөрмәт итәм, ләкин сизмәстән шуны үзем еш кына бозып ташлыйм. Тормышка, әдәбиятка җайлашканнарны җаным сими. Ләкин үзем шул тормышка һәм әдәбиятка кайчак җайлашып яшим. Кыю кешеләрне, туры әйткәннәрне яратам. Ләкин үзем кыюсызланып, әйтер сүземне әйтми калам. Хатынымны, балаларымны üzülеп үз күрәм. Ләкин үзем шуларга җылы сүз әйтергә саранланам. Каланың шау-шуыннан, ыгы-зыгысыннан бизәм. Таш йортларның кысан кылыгыннан бизәм, ләкин шулардан котылырлык көч тапмыйм. Яшәүнең кадерен дә беләм кебек. Ләкин шуны үзем кайчак кадерсезләп ташлаганымны сизми дә калам. Тормышның ямен, ләззәтен тоям. Ләкин шуны әллә ни татымый, көн-төн эш, хәстәр белән изалыйм үземне. Сүз белән эшне, ният белән гамәлне, белгән белән кылганны тиң итә алсаң икән ул. Бер әкиятнең асылын искә төшергәле. Борын заманда диңгез буенда яшәгән бер кеше булган. Ул диңгездә ничек йөзүнең, караплар белән идара итүнең бөтен кагыйдәләрен яхшы үзләштергән. Диңгезләрнең агышын, су асты ташлары кайсы урыннарда ятуын, хәтер җирләрне китаплардан яхшы белгән. Шул кеше сәүдәгәрләр белән бергә бер чак сәяхәткә чыккан. Карапны йөртүче юлда авырып үлеп киткәч, йөзү һәм карапны йөртү кагыйдәләрен яхшы белгән юлдашларына карапны ышанып тапшырганнар. Ләкин китаптан укып белгән белән гамәлдәге бер түгел икән шул. Бу кеше аптырап калган, карапны каты агышлардан, давылдан исән чыгара алмыйча халак иткән. Тормышта да кызганычка каршы шуңа охшаш хәлләр яш очрый. Берәү укып, күреп, нәрсәнедер яхшы белә, ныклап үзләштерә. Әмма шуларны гамәлдә дөрес куллана алмый. Ул дөрес сөйли, тәртип кагыйдәләрен яхшы белә, әмма үзе берсендә гамәлгә ашыра алмый. Ул ниндидер нормаларны белә, әмма чын мәгънәсендә төшенми. Шуның шикелле үзе матур сөйләп, үзе шуны башкара алмаган, дөнья көтү, әдәп, әхлак кагыйдәләрен яхшы үзләштереп тә, үзе шуларны үти белмәгән кешеләр азмыни дөньяда. Кешенең белеме гамәлдә сынала. Кешенең белеменнән тәҗрибәсе кыйммәтрәк. Кешенең сүзеннән үзе, эше кадерле. Эшкә өйрәнү, ияреп эшләү, белеп эшләү турында мәкаләләр. Берни эшләмәгән кеше генә ялгышмый. Бозмыйча өйрәнмәссең. Ходай булышмаса, кеше бер нигә дә өйрәнә алмый. Ягъни эшкә өйрәнү күңелгә эш дәрте салыну белән бәйле. Борынгы кешеләр бу дәртне илһам белән күңелгә салына яки аны яратылыштан килә дип уйлаганнар. Илһамны исә аңлату авыр булганга Алла эше дип караганнар. Элекке дини төшенчә белән бәйле мәкаль. Шәкерт эшне күп бозар,
bir gün ustadan uzar. Эше тора bir тәңкә, эшне өйрәнүең 1000 тәңкә. Эшләгән bir ялгыша, эшләмәгән гел ялгыша. Эшләгәнем атам белән анама, өйрәнүем үземә. Өйрәнчек остадан узган. Өйрәнү өчен яшә, яшәү өчен өйрән. Ни эшләгәнемне беләсең килсә, артымдагы кешедән сора. Мәзәкчесе. Хуҗа Насретдин bir көнне мәчеткә намазга барган. Сәҗдәгә китүенә артындагы кеше шаярып аның чабуыннан тарткан. Хуҗа да үз алдындагы мулланың чабуыннан тарткан. Мулла намазын бозып, артына әйләнеп хуҗадан "Ни эшлисең?" дип сораган икән. Хуҗа: "Ни эшләгәнемне беләсең килсә, артымдагы кешедән сора" дип җавап биргән имеш. Эшне кешегә ияреп, механик рәвештә генә эшләүгә мисал итеп әйтелә. Алама кием кигән начар түгел, эш белмәгән начар. Белгән белгәнен эшләр, белмәгән бармагын тешләр. Белемсезгә эш юк. Белмичә кылган эшнең файдасыннан зарары күбрәк булыр. Белмәгән эшкә алынма. Кул эшли, баш туйдыра. Кушканны эт эшләр, үзе белеп, адәм эшләр. Мәзәкчәсе. Элекке заманда bir картның үсеп буйга җиткән улы булгандай. Bir көнне карт улына: "Әйдә сиңа кәләш эзлибез" дигәндә, икәүләшеп күрше авылга киткәннәр. Bir җирдә кызлар җыелышып тора икән. Бабай шул турыдан үткәндә тоткан да малайын кыйный башлаган. Кызлар аңардан: "Ник улыңны кыйныйсың, бабай?" дигәнгә: "Ничек кыйнамаска? Ни әйтсәм шуны тыңлый, ни кушсам шуны эшли" дип җавап биргән. Кызлар картны җүләргә санап, бу җаваптан шаркылдап көлешкәннәр. Әйткәнне тыңлагач, улың бигрәк тә акыллы икән, куй бабай, кыйнама дигәннәр. Карт шунда улына әйткән: "Монда сиңа ярарлык кыз күренми. Әйдә" дип аны тагын икенче авылга алып киткән. Анда тагын кызлар җыелып торган җиргә җиткәннәр, бабай тагын малайын кыйнаган. "Ник кыйныйсың?" дигәнгә тагы шул җавапны биргән. Монда да кызлар көлешеп калганнар. Бу карт шулай авылдан авылга малайын кыйнап кыз эзләп йөрсә дә, һәр кайда җүләр исемен алып, килен табудан өмет үзгәч, кире кайтып киләләр икән. Шунда bir авыл башына кер юарга төшеп барган bir чибәр кызны күргәч, карт тагын әлеге гадәте буенча гайрәткә килеп, малайын салган да җибәргән ди. "Кыз, шу бабай, ник улыңны кыйныйсың?" дигәнгә, карт тагын: "Әйткәнемне тыңлый, кушканымны эшли, шуңа кыйныйм, балам" дигән икән. Кыз шунда әйткән ди: "Бик дөрес итәсең, кыйна бабай, кыйна. Аның инде тыңлап эшләр чагы үткән. Үз эше белән эшләр чагы җиткән. Кушканны эт эшли, үзе белеп адәм эшли" дигән. Шуны ишеткәч, картның бердән йөзе ачылып көлеп җибәргәндә улына: "Менә улым, өйләнәм дисәң, син өйләнерлек кыз шул инде, син шуңа өйлән" дип әйткән имеш. Күтәрә белмәгән күп күтәрер. Ягъни тәҗрибәсез кеше bir юлы күп эшне йөкләү белән шул йөк астында калыр дигән мәгънәдә. Эшен белгән кешегә алтындырла бу дөнья, эшен белмәгән кешегә ялкындырла бу дөнья. Тынгысыз мин. Таң атканын көтеп алам, күңелем шат. Дуслар белән эшкә барам, колым эштән бушамаса, сулыш иркен, чөнки хезмәт күккә чия кеше күркен. Рәнҗетерлек сүз әйтсәләр, эштән янам. Яшәү өчен дәрт һәм көчне эштән алам. Эш пешмәсә, үрнәк алам өлкәннәрдән, тәҗрибә һәм сабак алам үткәннәрдән.
Үткәннәрем ушымдағы жәүһәр кебек. Һәр бер теге күзгә карап тора көлеп. Беләм, ялган сөйләсәм мин дус төзәтер. Ышанам мин, әйтсә дуслар ярып әйтер. Оялтмаслар дуслар мине ялган мактап. Җинаятка этмәс алар, йөрмәс сыкрап. Шуның өчен рәхмәтемнең иң зурысын алар өчен йөрәгемдә йөртәм саклап. Тынгысыз мин. Таң атканын көтеп алам, күңелем шат. Дуслар белән эшкә барам. Киләптәге ак җеп кебек барган юлым, бәхетем ул, тыныч хезмәт, яшәү чагым. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз. Әле сез Тырыш хезмәт муллык чишмәсе исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Сәнбәтнең татар халык мәкалләре, Гайса Хөсәйновның таштагы язулар һәм дөньяда сүзем калыр җыентыкларыннан алынды. Галимҗан Гыйльмановның әдәби парчасы, Фәнис Яруллин, Әсхат Галиев шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Илназ Фазлыев башкаруындагы «Без авыл яшьләре», Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Бозам да сызам»,
Ринат Шәйхетдинов башкаруындагы «Иген иккән хөрмәтле», Эльмир Жәләев башкаруындагы «Без пешән осталары» һәм Эльмира Хәмидуллина башкаруындагы «Мәңге яшисе килә» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.